азат. Бер нәрсәгә дә, бер кемгә дә бәйле түгел. Әлеге хис бәхет, ышаныч тойгысына тиң. Ләкин икенче мизгелдә инде син ниндидер кысаларга кертелгән. Хәтта тормышның төбенә төшкән, тетрәнгән. Сәлам шалом концертында яңгыраган музыка әнә шулай тәэсир итте миңа. Әлбәттә, музыканы һәркем үзенчә кабул итә, үзенчә тоя, үзенчә аңлый. Минем өчен бик зур ачылыш менә Эльмира Галимованың шулай матур гына эшләп килүе. Ул яңадан яңа әсәрләр язып тора һәм һәрбер әсәрендә ул нәрсәдер табарга, эзләргә тырыша. Беньямин Юсуповның музыкасы да миңа бик зур тәэсир калдырды. Чөнки ул музыка бик ничектер менә күңелдән чыгып, шул хәтле нечкә иттереп язылган. Музыка кешелекнең универсаль теле дип юкка әйтмиләр. Сәлам шалом концертының исеменә ике мәдәният әңгәмәсе аралашуы дигән аңлатма бирелгән. Чыннан да, Израиль һәм Татарстан композиторлары бер телдә, заман музыка телендә сөйләшә. Азия фестивалендә таныштык һәм безнең әсәрләр бер программада яңгырады һәм яшь композитор буларак ул инде миңа уңышлар теләде ул вакытта, ләкин кызыксынды тагын инде яңа әсәрләрем бар дип. Шуңа күрә Беньяминга үзенең әсәрләрен тыңлаткач, ул аларны бик кызыклы дип тапты һәм безгә бердәм концерт эшләргә максат итеп куярга кирәк дигән тәкъдим белән. Үзеннән дә сорыйк әле. Вот почему именно Эльмира Галимова? Есть другие молодые композиторы в Татарстане. Почему она? Во-первых, она очень талантливый композитор. Это был основной принцип создания этого концерта, чтобы встретиться с разными культурами, с разными подходами. Мне очень симпатична музыка Эльмиры, и я думаю, что мы как-то вместе родственной души. Әлбәттә, бу концертта көчләр тигез түгел. Беньямин инде дөньяда билгеле тәҗрибәле композитор, дирижер. Эльмира Галимова Татарстанның яшь композиторы. Концертта Беньяминның инде танылган әсәрләре яңгыраса, Эльмира Сәлам шаломга әле табадан гына төшкән иҗатын тәкъдим итте. Шуңа карамастан, яшь композитор сынатмады. Бір түркім яш талантлы композиторлар барлыққа келді біздің татар музыкасында. Біз аның үшін бик шатланабыз. Менә шуларның берсе Эльмира Галимова. Бик нык эшли, бик яратып эшли, тырышып эшли. Хәтта фән белән дә шөгыльләнә, эстрадада шөгыльләнә һәм җитди музыка белән әлбәттә. Менә язу бер хәл, аны халыкка җиткерү авыррак. Чөнки композиторларга аның өчен оркестр кирәк, башкаручы кирәк, җырчы кирәк. Менә Эльмираның тырышлыгы ул бөтен яктан да күренеп тора. Менә бүген тыңлап утырам. Нәкъ менә Израильдә яшәүче композитор белән икесенең булуы бөтенләй ачып җибәрә концертны. Аның иҗатын бөтенләй икенче яктан ачып җибәрә. Бүгенге проект, минем фикрем буенча, тагын бер жул аша безнең аралашуга. Менә безнең диалогмы, ничек менә дип әйтик, безнең андый очрашулар, безнең андый чагыштыру, ул бит уже танылган композитор бит инде. Эльмира Галимова әле безнең яшь композитор. И мәсәлән, менә ул курыкмады, үз иҗатын күрсәтергә. Анысы да бар. Вот. И мәсәлән, аңар үсәргә дә ул үзе бер гыйбрәт. Әлеге концерт Айдар Вәлиев өчен дә зур вакыйга. Баянчы башка солистлар кебек үк яшь композиторның өр-яңа әсәрен тәкъдим итте. Мин үзем бик күп оркестрлар белән чыгыш ясыйм. Үзем дәүләт халык уен караулары оркестрында эшлим солист булып. Һәм
камерный оркестр белән чыгыш ясаганым булмады әле. Менә Илмира шалтыратып, шулай шундый әсәр яздым дип әйтте миңа, һәм мин бик кызыксынып, риза булдым. Сочинение для баяна с оркестром — это достаточно редкое сочетание, и мне кажется, Эльмира в первый раз обращается к этому инструменту, и опыт очень и очень удачный. Вот это очень эффектное сочинение, и я думаю, что оно вполне может стать репертуарным у баянистов наших. Есть произведение для органа с оркестром и диптих для 2 флейт. В общем, такие необычные составы, сочетания. Музыка очень разнообразная, и вот у Эльмиры появился очень важный момент, как мне кажется, в ее музыке. Она стала эмоциональной, она стала очень выразительной. Концертта яңгыраган әсәрләр тарихта калырмы? Илмира Галимованың иҗат багажында нинди урын алыр? Әлегә әйтүе кыен. Ләкин яшь композитор өчен Сәләм Шаломның зур тәҗрибә булуы һәм яңа офыклар ачуына шик юк.